Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Урта Терешко авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Шаряев Рәшит Сәлимҗан улын чакырып алам. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан яраткан хатыны Мөнирә Мунировна, кызы Эльвира, улы Рөстәм, кияве Дмитрий, килене Гөлназ, оныклары Марсель, Эвелина, Рамиль, Арина, кайнатасы Мөнир Закирович, Шурина Марс гаиләсе белән һәм бер туган абыйсы Фатих гаиләсе белән котлыйлар. Безнең яраткан кешебез гомерен үзенең туган авылы белән бәйләде. Бар көчен намуслы хезмәтенә һәм яраткан гаиләсенә бирде. Озак еллар дәвамында колхозда машина йөртүче булып, аннары колхоз таркалгач, ашыгыч ярдәм күрсәтү бүлегендә шофер булып эшләде. Бүгенге көндә инде ул лаеклы ялда. Ләкин шуңа карамастан ул тик тора алмый. Хәленнән килгән кадәр гаиләсенә ярдәм итәргә тырыша. Өстәвенә, Аллага шөкер, ул Аллаһ кушкан туры юлга басып, дин юлы буйлап атлап, изге гамәлләр кылып, мәчетебез карты булып йөри. Яшьлек тагында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем. Бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына оныкларыбызны үстерешеп яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Кадерле әткәебез, сөекле бабакаебыз. Улы теләкләр теләргә бәлки хәлдән дә килми торгандыр. Тик шулай да без сине бик нык яратабыз һәм барысы өчен дә мең рәхмәтле икәнебезне җиткерәбез. Әткәебез безнең, газизыбыз, котлы булсын туган көннәрең. Исән-имин яшә әнкәй белән. Имин уссын һәрбер төннәрең. Нәселне дәвам итүче һич шиксез әти кеше. Шуңадыр әти кешенең бик җаваплы өлеше. Бүген синең 60 яшең, ә син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып 100гә кадәр яшә әле. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эше. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй көчең. Кадерле Рәшит Сәлимҗанович, юбилеегыз хөрмәтенә якыннарыгыз бүләккә җырда сайлаганнар. Әйдәгез, бергәләп аны тыңлыйк әле. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, мин авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшен бардан, эшләр
Күшім бардан Мин бәхетле тормышымдан Ышанычлы кешем бар Мин дигәне хәлләрдән Мин ауыр мәлләрдән Таянырлык кешем син бар Ышанычлы кешем бар Таянырлык кешем син бар Ышанычлы кешем бар Янда харчак булы сине тиңем Терәк булсын сиңа иңем Дөнья шатлыкка тулысын Бар булып канатларыбыз Бу бәхетле чакларыбыз Гомерлек була күрсен Гөрләп барганы